Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябез кунагы Татарстанның атказанган артисты Альбина Шаһалиева. Ул булачак премьера «Кәрлә мәктәп баласы» спектакле турында сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Бүген бездә Курчак театры кунакта. Хәерле көн, Альбина ханым, исәнмесез? Исәнмесез? Хәерле көн! Менә инде 40 елдан соң «Кәрлә мәктәп баласы» премьерасы спектакле дип әйтик, яңадан сәхнәгә кайта. Ничек булды бу? Әзерлекләр ничек бара? Шуннан да беренче тапкыр «Кәрлә мәктәп баласы» спектакле ул сәхнәгә 1981 елда аяк баса. Менә без үзебез дә инде шушы спектакльне карап үстек бит. Минем гомумән Курчак театры сәнгатенә мәхәббәтем дә шушы спектакльне караганнан башланып китте. Аны шул кадәр еш күрсәтәләр иде телевизордан, без аны көтеп ала идек. Андагы җырларның без барысын да инде белә идек, үзебез җырлап йөри идек. Менә шул вакытта ук мин бу спектакльгә гашык булып калган идем. Анда укытучы абыйны уйнаган Ришат абый, минем якташым Ришат Гыйздәтуллин. Аны шул кадәр истә калдырдык инде. Рәмзия апа менә Кәрләне уйный иде ул вакытта, Рәмзия Фәйзуллина. Менә алар белән мин берәр кайчан үзем бер сәхнәдә уйнармын дип мин күз алдыма да китерми идем ул вакытта. Менә 40 елдан артык вакыт узды һәм без яңадан бергә алар белән бер сәхнәдә шушы спектакльне уйныйбыз. Бу әлбәттә минем өчен дә бик сөенечле хәл. Димәк, кичкенәдән театр гына түгел, спектакльнең үзе дә бәйләп куйган. Әйе, гомумән шушы спектакль мине менә Курчак театры белән бәйләп җибәрде дип әйтергә дә була. Ни өчен ул 40 елдан соң менә аның сәхнәгә менүе? Чөнки бу әле дә 40 елдан соң да бу спектакль бик актуаль. Чөнки аның төп фикере минем хәтта бу спектакльдәге цитата белән әйтәсем килә. Анда мәктәп директоры мондый сүзләр әйтә. Дөрес, бүгенге көндә белем кирәк. Укымаган кеше беркем түгел. Бүгенгесе көндә гап-гади эшне башкарыр өчен дә уку кирәк, белем кирәк ди. Менә нәкъ шушы сүзләр минемчә төп фикерен яңгырата да инде бу спектакльнең. Анда җырлар бик күп. Ул җырларның композитор Марат Әхмәтшин, ул шул кадәр искеш матур җырлар язды. Аның аранжировкалары шул кадәр заманча матур итеп эшләнгән, һәм без һәрбер җырга инде менә бер клип төшерәбез дип әйтергә дә була. Ул һәрбер җыр безнең бер номер буларак яңгырый. Бу спектакльне хәтта мин мюзикл дип тә әйтергә идем жанр ягыннан. Чөнки ул бик менә безнең музыкаль спектакль булып чыкты. Бик күңелле, без аны үзебез дә рәхәтләнеп менә уйныйбыз. Менә мәсәлән, бу спектакльдә безнең ачык рәвештә идара итә торган курчаклар. Менә без үзебез дә күренәбез анда. Курчакларны без нашлы ачык килеш, шушы өстәл өстендә тотып, менә алар белән ачык рәвештә идара итәбез. Бу безнең Кәрлә. Менә Кәрлә мәктәп баласы шушы Курчак инде ул. Бу Кәрләнең менә урманда булган чагы. Аның эштәлеге менә шулайрак башланып китә. Пәрдәне башка ачмыйбыз, әйме? Әйе, ул сер булып калсын безнең тамашачыларга. Гомумән инде әйтеп киткәнемчә, безнең бу 90-нчы сезон вакыйгаларга бай һәм шулай премьераларга да бай. Безнең 90-нчы сезонны ачып җибәргәчтән соң да инде 3 премьера чыкты. Яңа елга кадәр хәзер менә яңа елдан соң беренче премьерабыз ул безнең татар телендә нәни тамашачылар өчен Кәрлә мәктәп баласы. Аннары соң менә апрель башында безнең инде рус төркеме бүгенге көннәрдә репетиция башлап җибәрде. Ул Кошкин дом спектакле, шулай ук безнең нәни тамашачыларга яшь чикләнмәсе 3+. Аннары соң инде безнең әлбәттә өлкән тамашачылар өчен спектакль көтә. Премьерасы булачак, Алла берса, әлегә әйтеп тормыйм, сер булып калсын, ләкин киләсе премьера ул өлкән тамашачылар өчен. Аннары соң киләчәктә инде безнең Шымбай фестивале була июнь айында. Анда бөтен төбәкләрдән, хәтта чит илләрдән дә иң яхшы Курчак театры спектакльләре киләчәк. Менә сез әйттегез, бу премьерага, әлеге спектакльгә, яңа спектаклебызга дип әйтик, музыкалар язылды дидегез. 40 ел элек куелган спектакльдан музыкалардан тыш тагын нәрсәсе белән аерыла?
Гомумән, анда курчаклар да бүтән. Анда маска киеп уйныйлар. Күп курчаклар алар зур кеше гәүдәсендә башка маска киеп башкарылалар. Анда кәрлә генә, кәрлә һәм гөлчәчәк кенә алар курчаклар. Бу спектакльдә безнең бар персонажлар да алар курчаклар белән шулай ачык рәвештә идарә итә торган курчаклар. Бу система безгә үзебезгә дә яңалык. Чөнки әле безнең менә мондый мимика рәвешендә идара итә торган курчаклар белән бик сирәк уйныйбыз без. Безнең әле үзебезгә дә алар белән идара итәргә өйрәнергә кирәк. Менә шунысы да әле безнең өчен яңалык. Аларның мөмкинлекләрен ачырга. Әйе, анасы бит әле менә сез әйттегез, курчак та күренә, актер да күренә халыкка. Һәм инде монда әле бит үзең дә уйнарга кирәк. Шул вакытта курчак белән дә идара итәргә кирәк. Икеләтә Көч таләп итә дип әйтәсегез килә. Чыннан да шулай, ләкин без менә ачык рәвештә идара иткәндә барыбер игътибарны артист үзенә алмаска тиеш. Курчакны беренче планга чыгарырга тиеш. Шуңа күрә без менә курчакны да менә шулай алгарак сузабыз, аны утка кертәбез, үзебез уттан качырга тырышабыз. Игътибарны үзебезгә алмаска. Аннарысын безнең битебездәге мимика артык булып күренмәсен өчен, игътибарны үзенә алмасын өчен без кепкалар киябез, бейсболкалар киябез һәм шулай аска карап идара итәбез курчак белән. Безнең тавышыбыз гына чыга. Без сезгә телевидениедә хәзер шундый мөмкинчелек бирәбез. Үзегез дә уйный аласыз, курчагыбыз да уйный ала. Уттан качмагыз. Һәм инде премьера кайсы көндә буласын безгә әйтеп үтсәгез иде. Бик яратып мин бу сүзләрне әйтәм. Кадерле тамашачылар, 16-17 февраль көнне Кәрлә сезне Әкият Курчак театрына Кәрлә мәктәп баласы спектакленә чакыра. Килми калмагыз. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә инде килербез. Булай итеп, матур итеп чакыргач, килми калмабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Кәрлә синдә рәхмәт әйт инде. Рәхмәт сезгә. Әкият Курчак театрында очрашырбыз. Ярар, Кәрлә. Сау булыгыз. Очрашырбыз.